Исәнмесез, саумысыз дуслар. Мин Асылгөлсин Гатова, сөз музыкаль кайма кит парадын карыйсыз. Күзнең соңгы атнасы да җитте. Әнде шушы дата безгә җылы, матур бәйрәм, әниләр көнен алып килде. Әйдәгез бу чыгарылышны тормышка юллама бүләк иткән иң якын кешеләр безгә багышлый һәм җырчыларның әниләре белән танышыйк. Киттек? Музыкаль каймакның кагыйдәләре үзгәрешсез. Атна сайын берәр резидент өстәлә, ә берәү китә. Бүген популярлар рәтенә Чулпан Әхмәтҗанова өстәлде. Чулпанның җыры да бу атна темасына туры килеп тора. Әти, әни дип моңлана. Әйдәгез, үзен карап үтик. Минем өчен чиксез зур шатлык, нурлы караш, киңәш акыл сүзе, күңел өчен үзе бер сафлык. Әти, әни назын тоеп яшәү, бәхетемнең зурдан зурысы. Йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең чиксез олысы. Озын гомер, сәламәтлек телим, ямле булсын һәр бер көннегез, күмелмәсен еллар авазына, чәчәк атсын тормыш гөлегез. Әти, әни назын тоеп яшәү, бәхетемнең зурдан зурысы. Йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең чиксез олысы. Гөрләп, яшик әле җырлап, урын түрдән күңел түрендә. Әле дә ярай, сез бар диеп һәр чак, кабатлыймын менә бүген дә. Әти, әни назын тоеп яшәү, бәхетемнең зурдан зурысы. Йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең чиксез олысы. Әти, әни назын тоеп яшәү, бәхетемнең зурдан зурысы. Йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең чиксез олысы. Хөрмәтемнең чиксез олысы. Кит парадына Ирина Сәйфуллина дәвам итә.
Ириненең әнисе Галимә ханым тормышын балаларга багышлаган. Гомере буе бакчада тәрбияче булып эшләгән икән. Бүгенге көндә ул лаеклы ялда. Әни авылда торса да бар эшкә дә өлгерә. Аңа гомумән тиңнәр юк ди Ирина. Галимә ханымның яраткан шөгыле дә бар. Төрле сортлардагы гөлләр үстерү белән мауга икән. Бөтен бакчалары, өйләре шау чәчәктә икән. Ә без Ириненең әнисен бәйрәм белән котлыйбыз һәм кызының иҗатын бүләк итәбез. Берни өмет итми, язмыш белән күптән килеште. Хәтирәләр аша, узган еллар аша, үткәннәрдән кайтып килешә. Гомер дигән елга яратканга ихлас йөрәктән, ялгышмаган бердә табылырмы җирдә, яратылган минем кебекләр. Гомер дигән елга кире кайтмый кышлар, язлар җитми җиргә кабаттан. Хисләр сүнеп бетми, теләсәң дә китми, йөрәгең түреннән яраткан. Гомер дигән елга
Ирке бүгін 8-нче позицияда. Жыршының әнисе Миндәбәр ханым күпләргә таныш. Хәтерләсәгез, біз аны зур сәхнәдә күрдек. Ирке белән бергә балан җырын башкарганда күпләр ах иткән иде. Миндәбәр ханымга бер артлы җылы сүзләр яудырдылар. Әнием чыннан да талантлы. Үзе дә җырчы булырга хыялланган, әмма барып чыкмаган. Мин җырчы булсын өчен ул бөтен көчен кызганмады. Балаларны карашканда һәр вакыт зур терәк булды ди Ирке. Иркәне һәм әнисен чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз һәм Тормыш җилләре исемле җырына күчәбез. Зәрина Сылкаева музыкаль каймакның 7-нче урынында. Зәринәнең әнисе Зөлфия ханым Хуҗабикә. Кызын тәмле ашлар белән озатып кала, кайнар бәлешләр белән каршы ала.
Көннәр суытуга Зәринәгә башмаклар бәйләп бирә. Быел менә кыш салкын булырга охшап тора диеп, кызына җылы йомшак свитер да бәйли башлаган. Без әнием белән якын дуслар, чын сердәшчеләр, аннан бер сирем дә юк. Мәхәббәт эшләрендә дә һәр вакыт аның киңәшенә колак салам ди Зәринә. Бу нәрсәне аңлата? Егетләр, әгәр дә Зәринәгә ошыйсыгыз килсә, әнисенә дә юл табарга онытмагыз. Менә шул очракта happy end көтелә ала. Şegillere şavşaşkada Qoran indi maturlıq Benim көңілімді шундый Вақытна тоқтатырлық Қолық шушы матурлықта Қолық шушы жайларда Риза ялған мәхәббәтні Жырлар етіп көйләріге Сингіна, сингіна, сингіна Елмайыркам күлгіна Бәхетлі болып яшәргә Хит парадына Ахмет Алин тәхәллүсен алган Олина Әхмәтшина дәвам итә. Әйдәгез аның да иң якын кешесе белән якыннан танышыйк. Олинаның әнисе Марина исемле. Мин урыс кызы түгел. Әнием крәшен, әтием татар ди Олина. Кызның нигә музыканы сайлавы да хәзер көн кебек ачык булачак. Әнисе Марина күп еллар сәхнәдә җырлап йөргән. Режиссура ягыннан да зур тәҗрибәсе бар икән. Олина эшендә күп фишкаларны, сәхнә образларын бергә уйлап чыгаралар. Киләчәккә Наполеон планнары коралар. Ә без әлегә команданың эшенә күз салыйк һәм Марина ханымга кызы Олинаның җырын бүләк итик. Менә Зәйнәп апа үзе. Зәйнәп апа, ничек хәлләрегез? Хәлләрем бик яхшы. Менә съемкалар бик матур гына баралар. Ә бу минем яшь артисткам. Синең дә хәлләрең бик яхшы ахры. Бик яхшы, без бик тырышабыз. Клип төшерәбез. Татарстаннан ат казанган һәм дә халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Спасибо большое тебе, поезд. Я с ним могу поехать? Ладно, хорошо, я поеду. Пока.
Yalandırmaya sevmeler yerrege yansın elle Yürekkaya yansın elle Kumirge kalsın elle Uğrilse de öptürmeymen Üzüne alsın elle Üzüne alsın elle de Üzüme bulsun elle Uğrilse de öptürmeymen Üzüne alsın elle Üzüne alsın elle de Üzüme bulsun elle Uğrilse de öptürmeymen Üzüne alsın elle Üzüne alsın elle de Üzüme bulsun elle Менә артист тормышы бик җиңел дип уйласагыз, алай түгел икән, дуслар. Менә инде икенче көн саф һавада, салкын карда без менә шушы җиңел киемнәр белән төшәбез. Каттык, шулкадәр нык җиңел түгел, бер дә җиңел түгел икән ул. Стоп! Снято! Хит-парадның экваторына да килеп җиттек. 5нче урында Айдар Ракипов. Айдарның әнисе Лидия ханым капма каршы өлкәдә көч куя. Район больницасында өлкән шәфкать туташы булып эшли икән. Айдар әнисенә иң җылы сүзләрен җиткерә һәм шушы матур бәйрәм белән котлый. Әлеге теләкләргә, сүзләргә без дә кушылабыз һәм Айдар Ракиповның үзен карыйбыз. Tırmışlar ağır. Bir gerekten şuşu oğul bilen şahar arasında. Mana şuna göre men seni oğul bilen şahar arasında münasebetlerini kiliyor için. Mana sana bir iş tapşıram. Davay sen beni başkarıp çıkarsın deyip şanam. Нигә туктадык? Килеп җиттек. Мин монда төшеп калыйммыни? Мин бу авылга кермим. Şaşıp Süyülesim kile ıntılıp Uranlarda adaşasım kile Buran dolağanda kuturur Barı tiksin yılmayasın Unutturup yürek yarasın Senin bilen barı senin bilen Bəxitimni kile tabasın Yağmur yağgan şaqta İniş bulup kile ağasın Bar qaygımны, bar dünyamı unutup Senin yanğa kile barasın Barı tiksin yılmayasın Unutturup yürek yarasın Senin bilen barı senin bilen Bəxitimni kile Şaşıp Süyülesim kile ıntılıp Uranlarda adaş
Yaşasım kile buran dolağında kuturur Barıp tiksin yılmayasın Unutturup yürek yarasın Senin bilen barı senin bilen Bəxitimni kile tabasın Barıp tiksin yılmayasın Unutturup yürek yarasın Senin bilen barı senin bilen Bəxitimni kile tabasın Senin bilen barı senin bilen Bəxitimni kile tabasın Bəxitimni kile tabasın Alдағы резидентimiz Әлфинә Әзғамова. Қызғаныш Әлфинә ханымның әнисе Әсибә ханым bu dünyada инде юк. Ул гомере буе нефтяник булып эшләгән, кызын җырчы итеп күргәтләгән икән. Әмма бер генә тапкыр да Әлфинә ханымны телевизордан күрә алмый китеп барган. Әни шаярырга, кешеләрне көлдергә оста иде. Җыр теле белән бөтен кешене үзенә каратты. Бу сыйфаты улларыма да күчкән. Икесе дә мәзәк кешеләрдә җырчы. Без исә Әлфинә ханымны әниләр көне белән котлыйбыз һәм үзен куеп җибәрәбез. Tumanlardan күзләдем Кара төндә шәүләңә байладым Вак төндә сүндердем шәмнәрем Улак төннәрем тумаслык төннәр Тансык булып калды күңелдә Керфек какмый синең кочагыңда Әзермен мин сүзсез йөрергә Улак төннәрем тумаслык төннәр Булып калды күңелдә Керфек какмый синең кочагыңда Әзермен мин сүзсез йөрергә Узак көттек без бу очрашуны Алдан белеп булмый бит язмышны Ак төн җиргә канатларын җәйде Ике койнар йөрәк кавышты Кочагыңда Әзермен мин сүзсез йөрергә Улак төннәрем тумаслык төннәр Тансык булып калды күңелдә Керфек какмый синең кочагыңда Әзермен мин сүзсез йөрергә Яңадан кабатлыйм Кара сөрмә торткан ак төнем бит Син генә бит эзләп яраттың Улак төннәрем тумаслык төннәр Тансык булып калды күңелдә Керфек какмый синең кочагыңда Әзермен мин сүзсез йөрергә Улак төннәрем тумаслык төннәр Булып калды
Әзірмін мен сөзсіз ерерге. Музыкаль койма хит парадын олға таба дәвам итәбез. Шираттағы резидентлар Рамазановлар гаиләсе. Аларның да әниләре белән танышасы килә. Димәк, Ризатның әнисе балалар бакчасында тәрбияче булып эшләгән. Котельниядә да хезмәт куярга өлгергән, ә бүгенге көндә терлекчелек белән шөгыльләнә икән. Ә Зиннирның әнисенә килгәндә, ул башлангыч сыйныфларны укыта. Ризат белән Зиннирның әниләре турында мәгълүмат бирдек. Хәзер клипларына күчик. Aşar idim Kirpiklerin arasına Yat gözden koşar idim Sırlarımını Seylerim ağlarına Derni tügelik güzellerine Gaşık dilin ağlarına Sırlarımını Seylerim ağlarına Derni tügelik güzellerine Gaşık dilin ağlarına Soluşum ürep Benim utlu kuşağıma da Gidersin sen de erip Bu veriydim seni canım Şaşı tatlısı yüden Bəxtli yolma yolların Gitmesin de yüzünden Sırlarımını Seylerim ağlarına Derni tügelik güzellerine Gaşık dilin ağlarına Sırlarımını Seylerim ağlarına Derni tügelik güzellerine Gaşık dilin ağlarına Şaqlı Мәңгі ұнтылмаслық итіп Біз бірге болған шағыны Сырларымыны Сейлерім аларыға Дәрни түгелік көзелеріңе Ғашық тілін аңларыға Сырларымыны Сейлерім аларыға Дәрни түгелік көзелеріңе Ғашық тілін аңларыға Дәрни түгелік көзелеріңе Ғашық тілін аңларыға Кулны кысып, хит парадның көмешен Илинаға тапшырабыз. Ул бүген 2-нче позицияда. Илинаның әнисе теш табибы, гомере буе шушы медицина өлкәсендә эшләгән. Меңләгән кешеләргә сәламәт һәм киң елмаю бүләк иткән. Лирик шигырьләр җыентыгы, 2 музыкаль альбом. Булар шулай ук Дилә ханымның уңышлары. Иҗат стихиясе дә аңа бик якын икән. Дилә Рафаэль кызы, сезне шулай ук бәйрәм белән котлыйбыз һәм кызыгыз Илинаның клибын бүләк итәбез. Рәхим итеп карагыз.
Хит парадының жеңушісін атағанша, барлық резидентларны еске алайық. Яшәү бәхетемнең зурдан зурысы. Гомер дигән елга тагын алга. Тормыш җилләре исә якка үтә төртә. Сингена, елмаеркам көлгенә. Үрелсә дә үптермеймен, үзенә алсын әле дә үземә булсын әле. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Улак төннәрем тумаслык төннәр, тансык булып калды күңелдә. Серләремне, сөйләргә маларга, бер ни түгел күзләреңә, гашык телен аңларга. Ник мәхәббәт азаплыйсың, санап мине токтаман. Музыкаль коймакның иң бик нуктасына җиттек. Мәртәбәле беренче урында бүген Зиннур белән Альбина Кармышева. Альбинаның әнисе Ростов өлкәсендә туган, исеме Галина икән. Галина ханым мәктәптә эшләгән, балалар укыткан. Хәзер инде лаеклы ялда булса да гөрләтеп йөри. Татар җырчыларыннан Айдар Галимов белән Зиннурның иҗатына мөкиббән икән. Ә менә Зиннурның әнисе Зөлфия ханым Сабада зубной техник булып хезмәт куйган. Хәзер шулай ук лаеклы ялда икән. Балалар оныкларын каршы ала, бакча эшләре белән мәш килә икән. Альбина Кармышевның да, Зиннурның да әниләре турында сөйләштек. Шушы урында җиңүчеләрне котлыйбыз һәм иҗатларына күчәбез. Тапкыр туйып тормыштан юлга чыктым, йортым ташлап. Кире кайтам юксынып хаман, меңдә бергә кабат башлап. Кире кайтам юксынып хаман, меңдә бергә кабат башлап. Мине көтә, минем улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине, минем юлым. Мине көтә, минем улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине, минем юлым. Мин тапкыр ташлап йортымны, читкә киткән бер юлаучы. Тик мен кат кире борылсам, кайтыр урының булсачы. Тик мен кат кире борылсам, кайтыр урының булсачы. Мине көтә, минем улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине, минем юлым. Мине көтә, минем улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине, минем юлым.
тапқыр юлларны ташлап кире кайткан бер сабыйман. Юлда төнне, өемдә көнне, нигәдер һаман саныймын. Юлда төнне, өемдә көнне, нигәдер һаман саныймын. Мине көтә, минем улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине, минем юлым. Мине көтә, минем улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине, минем юлым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине, минем юлым. Барлык резидентлар һәм аларның әниләре белән таныштык. Хөрмәтле әниләр, әбиләр, бәйрәм белән сезне. Озын гомерле һәм бәхетле булыгыз. Минем исемем Назлы Гөлсөнгатова. Сез музыкаль койма хит парадын карадыгыз. Исән сау булыгыз.